балаларның кеше гомерен саклап калуда бигрәк тә гадәттән тыш хәлләр килеп туганда әһәмияте зур. Кан алу бүлеге моңа кадәр үзебезнең район сырхауханәсендә булган иде. Үз вакытында ул тулы канлы тормыш белән яшәде. Әмма 2010 елда районыбыздагы бу бүлек ябылып, хәзер инде кан бирүчеләр янәшә тирәдәге берничә районга хезмәт күрсәтүче Әлмәт кан үзәгенә бара. Бу үзәк шулай ук әлеге районнарның медицина учреждениеларын кан материалы белән тәэмин итеп тора. В 2010 году по программе оптимизации расходов здравоохранения 10 отделений переливания крови и 2 станции переливания крови по Республике Татарстан были ликвидированы. В этот список попал и наше Азнакаевское отделение переливания крови. И мы обеспечиваемся через центр крови города Альметьевска. Мы с ним очень плодотворно работаем, стараемся помогать им в комплектации донорами и в течение года, в течение суток обеспечиваемся препаратами крови. Үзәктә азнакайлыларның кан бирүдә актив булуларын билгеләп үттеләр. Араларында мактаулы донорлар да күп. 1985 елдан бирле кан бирәм инде, донор. Мин медучилищеда укыганда безгә менә шулай кирәк кан диделәр. Без инде киттек кан бирергә кызлар белән, шуннан бирле менә мин алай кан бирәм. Бүгенге көнгә хәтле бирәм. Кан бирүнең алай үземдә менә бер авырлыгында тоймыйм мин аның. Кирәк дип бирәм. Мин инде бу тормышта менә үзем медик буларак, мин миссиям шул кешегә ярдәм итүдер дип уйлыйм. Шуңа бер авырлыксынмыйча бирәм мин аны. Элек инде Азнакайда вакытта кан бирү станциясы безгә уңайлырак иде инде. Барадырык, җайыбыз булган сайын, берничә ай сайын барып бирәдерик. Хәзер инде менә кан бирү станциясы Әлмәттә. Шулай булуга карамастан, Әлмәт ерак җир түгел, барабыз, бирәбез. Бирергә язсын, сәламәт булырга язсын. Безнең каныбыз, биргән каныбыз кемнәргәдер ярдәм итәле икән. Мин моңарга бик шат, мин моның белән горурланам. Һәм инде мөмкинлеге булган, сәламәтлеге булган кешеләрне мин чакырам кан бирергә, кемнәргәдер ярдәм итәргә. Бик күп кеше гомерләрен без алып калабыздыр шулай иттереп. 2000 елдан бирле мин почетный донор России. Алай олылыйлар, зурлыйлар, акчасында, премиясында инде шулай биреп торалар безгә, елга менә шулай бер алабыз. Рәхмәт, безне шулай зурлаганнар өчен, күрә белгәннәре өчен рәхмәт. Курыкмагыз, килегез, барыгызны да чакырам донор булырга. Коронавирус пандемиясы вакытында кан бирүчеләрнең саны кими төшкән. Базада беренче ярдәм күрсәтү өчен кан җитәрлек булырга тиеш. Алда озын яңа ел яллары. Шуңа бәйле рәвештә елда бу чорда җитәрлек материалны хәстәрләп кую бурычы тора. Шуңа күрә донорлар нинди кан төркеме булуга карамастан үзәккә мөрәҗәгать итә алалар. Ел ахырында бүлек кан бирәсе килгән бөтен кешене кабул итәчәк. Альметский центр крови обеспечивает 7 прилежащих районов компонентами крови. Это Альметский, Бугульминский, в том числе Азнакайский район, Лениногорский, Тазинский район, Бавлинский район, Черемшанский район. Все эти компоненты крови, они потребляются в течение года разными районами по-разному, в зависимости от сезона и также в зависимости от того, где побольше лечебных учреждений. Кроме центральных районных больниц, в некоторых городах у нас есть больницы, специализированные больницы, где потребление крови применяется намного больше, чем обычно. Это где есть травмоцентры, где делаются операции на сердце и на сосудах. Также большое потребление у нас с 2010 года начал функционировать онкологический филиал онкологического диспансера. Онкологический кластер много потребляет. Также у нас на особом контроле те больницы, где есть родильное отделение. В течение года сам по себе по родильным отделениям потребление не такое большое, но там есть своя опасность, там есть внезапность массивного кровотечения, поэтому особо у нас на контроле родильное отделение, можно сказать, ежеминутно. Также есть такие моменты, такие осенние увеличения потребления в чисто терапевтических отделениях, это за счет гематологических больных. И из-за этого у нас в течение года с донорами мы работаем
определенном тесном контакте. Благодаря социальным сетям, развитым в последнее время, и каждый донор имеет мобильную связь. Мы с донорами, можно сказать, чуть ли не индивидуально работаем. У нас на базе 3900 доноров. У нас бывает такие моменты, когда мы по каким-то причинам некоторые группы воздерживаемся принимать, и мы кому-то говорим, пока мы не принимаем. Но тут же может пройти 2 недели или недели, мы этому же донору уже звоним домой и его уже приглашаем, срочно приходить, нам нужна именно твоя помощь. Вот. А в конце года, это традиционно, мы уже с сегодняшнего дня принимаем доноров всех групп, независимо любой групп, даже первичных доноров, кто никогда не сдавал, мы их тоже принимаем активно. Нам нужны определенные свои запасы, это из года в год делается, так называемые новогодние каникулы. Независимо от того, что выходные или праздники, болезнь, она имеет свои свойства не прекращать. Ежедневно, когда в штатном режиме, у нас в среднем 40 доноров в день. Каждый день 40 доноров в день. Из Азнакаевского района тоже очень активные доноры у нас есть. Мы очень благодарны. Они приезжают своим транспортом, иногда бывает организовывают момент автобусами, это приезжает с центральной районной больницы или некоторые организации. Так же, как и потребляют, так же и у нас, можно сказать, Азнакаевский район поддерживает своими донорами. Биредә донорлар өчен бөтен шартлар тудырылган. Үзәк Әлмәт шәһәренең Ленин урамы 157-нче йортта урнашкан. Көн сайын 40-лап кан бирүче кабул итәләр. Аларга акчалата түләү каралган. Кан бирер алдыннан 2-3 көн сәламәт яшәү рәвеше алып барырга, дөрес тукланырга, эчемлек кулланмаска киңәш ителә. Үзең белән паспорт һәм СНИЛС булуы кирәк. Һәр донор табиб тикшерүе үтә, гемоглобинга анализ бирә. Хөрмәтле азнакайлылар, теләге булган һәр кемне үзәктә кан бирергә көтәләр. Бу изге гамәлебез белән кеше гомерләрен саклап кала алабыз.